Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Еракка китеп кара дигән циклдан әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен, кайгысының, шатлыгының зурлыгын белер өчен еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга татар халкы тарихыннан 11нче тапшыру тәкъдим итәбез. Казан дәүләт университеты доценты Әсһәр Мөхәммәдиев белән әңгәмәне өлкән мөхәррир Әхмәт Рәшид алып бара. Исәнмесез, кадерле радио тыңлаучылар, узган тапшыруларда без татар халкының тормышы өчен, аның бүгенге халаты өчен, үсеше өчен бик әһәмиятле булган чорлар турында сөйләштек. Без Болгар ханлыгы чоры, Алтын Урда чоры турында сүз алып бардык. Менә шушы чорларның ничектер йомгаклап Казан ханлыгы чорына күчкән чорны ничектер күз алдына китерәсебез килә. Үткән чорлар турында без ниндидер бер йомгак ясап алыйк әле. Әлбәттә, бу чор бик катлаулы һәм аның һәр чорының үзенең үзенчәлекләре бар. Без сөйләп беттек инде, әйтик, Идел буе өчен хас булган бу тарихи вакыйгалар, әйтик, Алтын Урданың әкренләп тармар ителә баруы, таркала баруы, ул монголлар басып алган күп кенә җирләр өчен хас. Мәсәлән, 1368 елда Кытайда башлана монголларга каршы көрәш, алар татарларга каршы көрәш дип саныйлар инде, атаганнар татар дип. Без бу турыда сөйләшеп уздык. Шулай ук Иранда монголларга каршы көрәш башлана һәм Идел буенда шушы көрәшнең бик ныгаюын без Җанибәк дигән патша үлгәннән соң 1357 елда теге сарайда барган үзара канлы көрәшләрдән күрә алабыз. Мәсәлән, 1357 елдан башлап Туктамыш хан патша булып алганчы, бу 1379 ел, чама белән бер 20 ел чамасы, шушы чорда гына да әйтик, Алтын Урда дәүләтендә 25 хан, 25 патша шушы канлы көрәшләрдә һәлак булалар. Аннан соң шунысын да әйтеп китик. Теге Идел буеның тарихының шушы авыр чорында кайбер башка әһәмиятле хәлләрдә булган. Мин сөйләп уздым инде Аксак Тимер җаулары турында, Идел буе шәһәрләрен юк итү турында. Шул вакытта тагын шундый билгеле тарихтан, мәсәлән, шир булуы, үләт шире, халыкларны кырып салу турында, әйтик, шул чордагы язма истәлекләр күп язалар. Шунысын әйтергә кирәк. Бигрәк тә шушы Идел буе тарихы өчен, Идел буе шәһәрләре өчен аның иң начары шушы Аксак Тимернең яуларыннан соң шәһәрләрне җимертүе була. Мин бу турыда кыскача гына сөйләп үткән идем инде. Хәзерге вакытта әйтик инде Астрахань өлкәсендә, Волгоград өлкәсендә инде борынгы шәһәрләрне казыганда, анда нинди генә әйтик өйне казыма, анда әйтик инде хәзер борынгы иләр урында яшкана шундый курган кебек өемнәр тора, урамнарны анда чамалап була кайдан урам үткәнен. Шушы өйнең нинди генә булмасын алып казып карама, анда һәр өйдә үтерелгән кешеләр, әйтик, аның гаиләсе белән үтерелгәннәр, карт-коры, хатын-кыз, бала-чагалар, әйтик, сабыйларга чаклы турап ташланганнар. Шулай итеп менә бу Идел буе шәһәрләре юкка чыгарылалар. Менә бу чорлар Алтын Урда чоры булсын, Болгар ханлыгы чоры булсын, алар бит инде татар халкы тарихында шактый күренекле роль уйнаган чорлар. Менә шуларның әһәмияте нидән гыйбарәт? Бу
Шурның әһәмият әлбәттә инде шәһәрләр теге юкка чыкты дип инде анда шәһәр халкы үтерелде дип культура ул бөтенләй юкка чыккан дип әйтү дөрес булмас иде шулай бит әдәбияты аның әле аннан соң инде шәһәр халкы теге барсы да кырылып бетсә дә инде аның кайберсе качып китәргә мәҗбүр булган анда әйтик инде һөнәрчеләр һәм башка кул осталары булган шулай итеп аны кил үк теге культура Идел буе шәһәрләренең культурасы юкка чыккан дип әйтү дөрес булмас иде. Бу нәрсәне без бик яхшы күрәбез. Мәсәлән, үз чорында сугылган тәңкәләрдән дә әйтик шул ук тәңкәләр дөрес тәңкә чыгару акчасы авырлашкан күрәсең инде теге үзәкләштерелгән система әйтик инде алтын, көмеш казып ала торган рудниклар әкренләп күрәсең ничектер югала барган. Җимерелгәннәрме? Авырлаша, азрак сугылалар акчалар, ләкин алар шул ук элеккечә инде матур иттереп, төгәл иттереп, грамоталы иттереп сугылганнар. Аларның алга таба да ниндидер казанышлары дип әйтик инде. Әйтик, Казан ханлыгы чорында да соңрактан дәвам иткән бит инде. Менә шушы нәрсәләр бәлки бик күзгә ташлана торган әйберләр бардыр. Әлбәттә, бу шәһәр тормышы, шәһәр төзелеше шул ук әйтик инде әйтеп үткәнемчә акча йөрү, акча әйләнеше ул әлбәттә дәвам итә. Монда бер нәрсәгә туктап китәсе килә инде ул да булса Болгар шәһәренә. Шулай бит безнең турыдан-туры теге тәэсир иткән, безнең тирәләрдә турыдан-туры теге шәһәр тормышының, шәһәр культурасының тәэсире ул инде Болгар шәһәрләреннән килгән әлбәттә Болгарның үзеннән шулай ук зур шәһәрләрнең берсе булган бит инде. Бигрәк тә 14нче гасырда, мәсәлән, Болгар шәһәре ул зур бер шәһәр булып җитешә. Мәсәлән, хәзергә кадәр сакланган анда манаралар, теге бик борынгы чорлары кызганычка каршы истәлекләре безгә сакланмаган. Менә 14нче гасыр истәлекләре яхшы сакланган. Бу инде теге 14нче гасыр башында ук Болгар шәһәренең бик алга китүе турында сүз бара. Дөрес, монда бераз гына искәрмә әйтеп үтәргә мөмкин. Мәсәлән, шушы хәл әйтик, Хорезмдә дә була, шушы шәһәрләр күтәрелеше. Түбән Идел буенда да була ул, борынгы Русьта да була ул, әйтик, Мәскәү Русендә шәһәрләр күтәрелеп китеп, теге 14нче гасырның бигрәк тә беренче яртысы ул шәһәрләрнең кайнап торган чоры Русьта да. Мәсәлән, аны еш кына Иван Калитага багышлыйлар. Менә ул Орда ханнарны инде алдап теге акча җыйган да инде шәһәрләр төзеткән икән дип. Ләкин мондый ук шәһәрләр Үзбәк хан чорында дип әйтәм мин бу беренче яртысы 14нче гасырның bütün ülkelerde diyerlik şuşa ekonomik яктан үсеш сизелә, шәһәрләр сизелә. Һәм менә шул чорда Болгар шәһәрендә бик зур үсешкә ирешә. Мәсәлән, ул турыдан сакланган манаралары, акчалары, сугылган тәңкәләре шул турыда сөйлиләр. Аның башка шәһәрләргә дә димәк йогынтысы булган дигән сүз. Әлбәттә, сүз дә юк. Бу шәһәр төзелеше буенча да 14нче гасырның башында әйтик инде акча реформасы узгарыла. Шушы акча реформасы вакытында тәңкәләр башта Түбән Сарайда гына сугыла башлар, Түбән Идел буенда гына. Инде 20нче елларда Болгар акча сугу сарае үсеп китә һәм анда сугылган акчалары бик күпләр. Монда бер нәрсәне әйтеп китәсе килә тагын. Мәсәлән, Болгар культурасының тәэсире турында сөйләгәндә, әлбәттә, теге Идел буеның гомумән бөтен Идел буеның шәһәрләренә аның тәэсире турында әйтеп китмичә ярамый әлбәттә. Шул ук акча турында әйтик инде. Мәсәлән, 13нче гасырда Идел буенда бердән-бер зур шәһәрләрнең берсе ул Болгар гына. Анда акча сугылганнар, акча сарайларында булган. Менә инде 14нче гасырда теге Идел буенда, бөтен Идел буенда шәһәрләр күбәйгәч, бөтен күп Идел буе шәһәрләрендә акча сукканнар, күп кенә шәһәрләрендә, анда 30лаган шәһәрне атарга булыр иде. Ләкин шунысы кызык, алар бит барсы да шул Болгар традицияләрен дәвам итүчеләр. Инде соңрак теге инде Алтын Урда җимерелеп, Болгар шәһәре тирәләре генә исән-иминрәк булып калган чорда инде яңадан шушы акча сугу һәм башка кайда бер культура элементларда шушы тирәдә генә калалар. Болгар турында сөйләгәннән тагы бер нәрсәне әйтеп китәсе килә. Менә без 14нче гасырның азагы турында сөйләшәбез бит инде. Шуңа күрә теге ничектер гадәти генә Болгар турында, Болгар шәһәрләре турында сөйләшәбез. Ә бит безнең менә традицион дип әйтим, менә тарихыбыз, менә булай дип карый бит инде. Монголлар килгәннәр, Болгарны туздырганнар, Болгар юкка чыкканда инде Алтын Урдага барлыкка килгән дип сөйлибез еш кына. Бу менә шәһәрләрнең утырып торуына караганда Болгар дәүләте дип әйтү дөрес булмас. Инде дәүләте булмаган, әлбәттә, Алтын Урда дәүләте булган, Болгар шәһәрләре алар урынында утырып торганнар. Шул очрактан бер нәрсәгә тукталып китәсе килә. Булган Болгар шәһәре, аннан соң бит инде Казан шәһәренә әйләнгән инде ул. Шулай бит. Теге шушы җирлекнең үзәге буларак дип әйтәсем килә инде. Менә шушы чорда Болгар шәһәренең юкка чыгуы турында төрле фикерләр бар. Төрле фикерләр бар. Берәүләр аны әйтә инде 13нче гасырда уганда Мәңге Тимер дигән Алтын Урда патшасы килгән дә ул җимереп ташлаган икән дип уйлыйлар. Икенчеләр аны Аксак Тимер җимергән дип уйлыйлар. Ләкин менә
Ишенчеләр инде анда нидер рус князі Федор Пёстрый дигән кеше килгән икән дә җимереп ташлаган дип сөйлиләр инде, язалар һәм бу фикерләр хәзергә кадәр яшәп киләләр. Ә менә шул вакытта археологлар дип әйтәсем килә, үзләренең фикере бар бу мәсьәләдә. Хикмәт шунда, әле Аксак Тимер походына кадәр үк, яуларына кадәр үк, бу 1380 елларга кадәр әле әйтик, Болгар шәһәрендә акча сугу туктала. Бу акча сугу төгәлрәк әйтергә мөмкин моның вакытын 1368 елда соңгы акчалар булып торалар. Шушы Болгарда идара иткән ниндидер җирле идара иткән кеше турында сүз бара, Булат Тимер дигән кеше ул. Ул үзе хан булмаган, хан булса акчаларында хан дип сугылган булыр иде, ул хан булмаган, ләкин идара иткән Болгарда. Алтын Урданың үзендә инде анда үзенең ханнары булган инде. Шушы 1368 елда Булат Тимер дигән шушы Болгарда идара иткән кеше Алтын Урда ханы Газиз Шәйх дигән кеше тарафынан, патша тарафыннан язалап үтерелә. Язалап үтергәч аңлашыла инде. Димәк, Алтын Урда ханы Газиз Шәйх Болгарны басып алган дигән сүз инде. Болгар гаскәрләр тармар иткән һәм Булат Тимерне язалап үтергән. Менә шушы билгеле әйбер тарихта. Шул ук вакытта менә шуны кайчагында тарихчылар бу табинде әйтик, шушы Булат Тимер Болгар шәһәрен җимергән икән дип тә язалар. Үзе шунда идара иткән кеше ничек инде үз шәһәрен җимерсен, шулай бит. Шушы ук мәсьәләдә тагы археологларның мондый төгәлләүләре бар дип әйтимме. Шушы 1368 елдан башлап Болгар шәһәрлеген казыганда культура катламларында гомумән акчалар юк бүтән. Ягъни Болгар шушы 68-70 еллардан башлап шәһәр буларак яшәүдән туктый. Археология күрсәткәнчә инде. Менә 14нче гасыр башыннан башлап шушы 1370 елларга кадәр анда 500ләп акча табылган культура катламларында инде. 70 елдан башлап әйтик инде 15нче гасырның башына кадәр шунда бары 3 дәне акча табылганлыгы мәгълүм. Ягъни шәһәр булдан туктаган. Анда инде әлбәттә теге манаралар бәлки утырып торгандыр инде, ләкин шәһәр буларак теге интенсив сәүдә итеп теге яшәгән шәһәр буларак яшәүдән туктый. Менә бу нәрсәләргә үз вакытында Янина дигән нумизмат игътибар иткән иде. Димәк, шәһәр шушы вакытта яшәүдән туктый һәм тагын мәсьәләнең икенче ягы да бар. Мәсәлән, 1370 елда Никоновская летопись диләрендә рус язмасы. Шунда мондый юллар бар. Менә рус кенәзләренең анда явы тасвирлана һәм рус кенәзләре киләләр Казан шәһәренә. Болгар дип әйтелгән Казан шәһәренә. Шушы мәсьәләгә карата шулай ук тарихчыларның күп кенә фикерләре бар. Берәүләр әйтәләр, мәсәлән, ул Никон ел язмасында бу Казан сүзе ялгыш кына кергән. 1370 ел, ул бик иртә ялгыш кына кергән дип баралар. Шул ук вакытта менә бу археологик теге фактларны искә алганда, моның ялгыш түгел икән күрәсең. Теге Болгар яшәүдән туктаган димәк. Димәк инде шушы Кама буе, Урта Идел буе җирлегенең башкаласы булып Болгар шәһәре әверелә. Хәзерге Казан, яңа Болгар була инде. Менә яңа Болгар мәсьәләсендә дә монда беренче сүз әйтеп китәргә кирәк. 15нче гасыр башыннан 15нче гасыр башы инде бу теге Идегәй чырлары, Идегәй идарә иткән чыр Идегәйне күп кенә радио тыңлаучыларның ишеткәннәре бардыр инде, аның дастаннары да бар бит инде. Ул бик көчле генә дәүләт эшлеклесе була ул, ләкин шунысы кызык, ул үз исеменнән акча да суга алмаган, үз исеменнән идара итәргә дә аның хакы булмаган. Ул ханнар нәселеннән булмаган. Шуңа күрә ул теге үзе дәүләт башында нигездә утырса да, тәхеткә үзенә буйсынган ханнарны утырта. Һәм шул ханнар исеменнән төрле шәһәрләрдә акчалар да сугыла. Менә шушы хисаптан акчалар сугыла дигәннән тагын бер нәрсәгә тукталып китәсе килә. Мин узган әңгәмәдә әйттем инде, Аксак Тимернең бөтен шәһәрләрендә юкка чыгару турында. Анда инде әйтик, Сарай шәһәрендә мисал өчен нидә булса акча сугу турында сүз булырга мөмкин түгел. Алар юк ителгәннәр. Шул ук вакытта Идегәй чорында, мәсәлән, 15нче гасырның иң башында 1401 елларда анда Шадибәк дигән хан исеменнән тәңкәләр сугыла. Һәм шушы тәңкәләрнең кайберләре Сарайда сугылганнар. Сарай шәһәре юк. Кайберләре аның башка, мәсәлән, Хачитар ханда, кайберләре Булгарда сугылганнар. Болгар шәһәре шулай ук юк. Ягъни кызык кына шулай мәсьәлә килеп туа инде. Алтын Урданы Идегәй торгызган беркадәр.
Шул ук вакытта шәһәрләр күбесе урында юклар инде. Шул ук шәһәрләр исеменнән акча сугуны һаман ничектер дәвам итәргә тырышканнар. Дөрес, монда Болгар дигәннән, Болгарда акча сугылган дигәннән бу Казан 15 гасырда инде. Казан ягъни аның төгәл билгеле һәм анда бернинди дә яңа Болгар юк. Аның рәсми рәвештә исеме Казанның, буның исеме Болгар. Теге Болгарда яшәүдән туктый 1370 елларда Казан башкала булып ала һәм рәсми рәвештә акчаларда Болгар дигән акчаны суккан урын исеме күрсәтелә. Моны аңлап була, минемчә, булай аяк акыл белән. Әйтик, менә хәзергә кадәр инде агай-эне бит тарихчылар, баш ваталар, болгарлар, әйтик инде оныклар булып кемнәр тора инде? Әйтик, татар халкымы, башка халыкмы? Менә үз чорында әйтик инде безнең бабаларыбыз ул турыда уйлап та тормаганнар. Теге Болгар шәһәре юкка чыккан. Ниндидер сәбәпләр белән дисәк, ул бик дөрес булмас инде, аның сәбәпләре күп әлбәттә. Мин анда бер мисалны да китереп киттем. Бу теге Газиз шәйхнең һөҗүме 1368 елларда Булат Тимерне язалап Болгарны тармар итеп кителә. Һәм шушы чорларда, менә тагын бер нәрсәгә игътибар итеп китәргә мөмкин. Бер 3 ел Бриштан рус җирләреннән ушкуйниклар дигән теге юлбасарларның килеп Болгарны талаулары билгеле. Әлбәттә, инде Болгарның башында Булат Тимер, аның әле гаскәрләр булган чорында алар килеп басалмаганнар инде, күрәсең. Инде менә Алтын Урда ханы теге тармар итеп киткәч, теге көчсезләнгәч, ушкуйниклар килеп инде, шул юлбасарлар килеп инде бер 3 тапкыр аны талап тармар итеп җандырып китүләре мәгълүм. Анда инде берничә меңләгән сумалаган акчалар алулары билгеле аларның инде шушы шәһәрдән талаганнан соң инде. Һәм 1370 елда инде Казан идара иткән Хәсән дигән кеше телгә алына. Никон ел язмасында дип әйттем инде инде ул 1370 елларда. Шулай итеп менә 70 еллардан башлап борынгы Болгар яшәүдән туктагач инде бу Казан рәсми рәвештә яңа Болгар булып безнең Урта Идел буеның башкаласына әверелә. Һәм бу бер дә бер гаҗәп әйбер түгел, шунысын да әйтим. Мәсәлән, Хаҗи Тархан шәһәр бар бит безнең хәзер Астрахань. Ул яңа урында утыра ул. Борынгы урынына караганда, ләкин аның исеме сакланган, ул Хаҗи Тархан Астрахань. Астрахань ханлыгы чорында да акча сукканнар Хаҗи Тархан дип. Аңа мисалны күп китергә мөмкин булыр иде. Мәсәлән, шул рус шәһәрләреннән Рязань, борынгы шәһәр, монгол җавалары вакытында ул тармар ителә, юкка чыгарыла. Инде Әби патша вакытында, Екатерина икенче вакытында, мәсәлән, Переяславль дигән шәһәргә Рязань дип борынгы исемне бирәләр һәм ул яшәвендә дәвам итә. Моны испатлый торган нинди булса тарихи дәлилләр хәзер китереләме матбугатта? Матбугатта, дөресен әйткәндә, берничә төрле караш бар. Мин әйтеп киттем инде. Тарихчыларның үзләренең карашлары бар дип әйтсәм ялгыш булмас, чөнки әйтик язма чыганакларга караганда бит бер төрлерәк фикергә килеп була, шулай бит. Менә археологик чыганаклар бу детальләрне беркадәр дөрестләргә ярдәм итәләр. Димәк, Болгар шәһәре әле Алтын Урда таркалган чорда теге Аксак Тимернең әле һөҗүмнәренә кадәр үк берничә походлар нәтиҗәсендә юкка чыккан икән, җимерелгән. Тармар ителгән. Һәм шуңа күрә инде теге халык, җирле халыклар, җирле феодаллар дип әйтик инде, алпавытлар, теге бу чорда бит анасының Идекәйнең теге идара итә башлаган чорларында бик каты канлы бәриш чорлары. Анда инде Улы Мөхәммәд дә, Кече Мөхәммәд дә, Алтын Урда ханнары, Идекәйнең дә, Туктамыш улларының да, Җалалетдиннәрнең җыелышып канлы бәрешләре чора. Шуңа күрә теге Болгарны теге саклап утырырга да мөмкин булмагандыр инде ул, мөгаен, күтәрергә дә урыннан теге торгызырга да, түзергә дә. Шуңа күрә теге Каманың уң ягына чыгып инде тау башында теге борын-борыннан да шәһәр утырган, әлбәттә, сүздә юк, монда шәһәр утырган. Ну, кечерәк шәһәр булган, әлбәттә. Моңа инде яңа исем бирелә, Болгар дип теге башкала буларак инде, башкала буларак Болгар булып әверелә. Менә бик борынгы исеме Казан булды микән, Казан булмады микән, асын инде нәрсә дип әйтим. Төгәл генә дәлилләү, әлбәттә, авыр. Аннан бит әле менә Иске Казан дигән җир бар. Бу яңа Казан менә ул ничек менә әйтик бу тарихи чыганаклар белән ничек туры килә. Буларда дөресен әйткән бернинди дә каршылык та юк. Хәзерге Иске Казан дигән шәһәр ул, анда археологлар казыйлар, мәсәлән, Фәхретдинов Равил бик озак елларында казулар алып барды. Ул күптән инде халык теленә Иске Казан дип кирелгән. Ул Иске Казанда Фәхретдинов белән минем дә казуларда катнашканым бар. Мәсәлән, андагы теге казылмалар, борынгычырлар дип әйтим инде. Безнең шушы бу Казан белән бер чорда.
Ягъни берсе бурынгы, берсе соң булган дип әйтергә бер инде нигездә юк, археологик яктан. Бер үкчәрдә. Бер бу кишер шәһәрләре. Шуңа күрә тегесе бер вакытны булып торды микән, мәсә булып торды микән, бу турда кайсы иске, кайсы яңа теге төгәл генә язма истәлекләр юк. Шуңа күрә әйтүе авыр. Әйтүе авыр. Димәк, иске Казаннан яңа Казанга күчкәннәр дигән фикер дөрес үк булып чыкмый. Аны алай дип әйтү дөрес булмас, бик үк дәлилләнеп хәзергә бетмәгән дип әйтү дөресрәк булыр. Чөнки бу шәһәр бурын-борыннан бирле урында утырып торган ул. Шулай бит. Дөрес акчаларда, соңрак акчаларда инде монсаның Болгар әл-Җадид дигән акча суккан урын очрый. Болгар әл-Җадид дигән. Кайда булган ул? Аны әйтү кыен. Ләкин бу Казан түгел ул. Бу Казанда менә аның бит дистәләгән, меңләгән акчалар гына бар. Мен аны акчалар дип теге җиглегенә әйтеп китсәм дә, аның дистәләгән, меңләгән акчалар бар. Һәр берсендә Болгар. Әйтик Шадибәк, Җалалетдин, Тимер, Мөхәммәд һәм башка Дәрвиш дигән ханнары бар аның. Шуларның һәр берсендә акчалары Идел буе башкаласы буларак Казанда сулганнар. Болгар рәсми исеме аның. Һәм моңа гаҗәпләнергә дә кирәкми, мәсәлән, бу язма истәлекләрдә дә билгеле. Әйтик, рус кенәзләреннән Иван III бер килеп ул Казанны яулап ала, вакытлыча булса да инде. Аның гербларында, әйтик инде, мөһрендә титуллар бар. Титуллар әйтик инде ул Мәскәү князь анда инде, әйтик, Новгород князь, әйтик, Пермь князь һәм Болгар князь диелгән. Казан князь түгел, ул бит Казаннан алган кеше. Болгар князь дигән. Димәк, Болгар дип аталган бу өлкәләр ул чорда да, 15нче гасыр башында да дип әйтәсе килә. Бу чорлар бит инде әйтик рус дәүләте ичендә шактый үзенчәлекле, чөнки алар бит инде Алтын Урдага күпмедер дәрәҗәдә бәйләнгән булганнар. Башкалар ичендә шушы киңрәк планда алсак, әйтик, менә шушы Алтын Урданың бетүе, Болгар ханлыгының сүнеп калуы, ничек тә күпмедер дәрәҗәдә глобаль рәвештә дип әйтик инде башка дәүләтләргә дә тәэсир иткәндер дип уйларга кирәк. Әлбәттә, монда мин узган әңгәмәдә кыскача гына сөйләп үттем инде, теге Алтын Урда дәүләте дигән дәүләт ул бит яшәвендә дәвам иткән инде. Алтын Урда дәүләте дип әйтүдә, әйтик, 15нче гасырда дөрес булмас инде, Алтын Урда дәүләте таркалды. Ләкин Алтын Урда үзе урда буларак яшәвендә дәвам итә бит. Яшәвендә дәвам итә, мәсәлән, мин әйтеп киттем инде, теге Әхмәт хан турында, Алтын Урда ханы. Бу шул ук вакытта әйтик, Кырым ханы аерылып чыга, Астрхан ханлыгы аерылып чыга, Сибир ханлыгы аерылып чыга, һәм рус князьлекләре, Мәскәү князьлеге аерылып чыга. Шул ук вакытта Казан дәүләте аерылып чыга. Менә дәүләт дигәннән бер нәрсә әйтеп китәсе килә. Монда теге Болгар ханлыгы дип әйтү ул бик дөреслеккә тәңгәл килми. Менә бу хан дигән титулны монголлар алып килгәннәр. Әйтик, монгол ханнар, аларда х хәрефе бик көчле булган. Безнең татарда гомумән х хәрефе хас түгел, катык бездә. Әйтик, борынгы хазарлар чорында, болгарлар чорында дәүләт башлыкларын каган дигәннәр, каган. Теге буйсынганрак халык ниләрне инде, идара даирәләрен, мәсәлән, болгар кешеләрен, болгар патшаларын, ниләр, хазар кешеләре генә түгел инде, болгарлар үзләре илтәбәр дигәннәр. Шуңа күрә теге Казан ханлыгы дигән ул безнең чор ние атамасы. Үз чорында ул Казан дәүләте, Казан патшалыгы дип аталган. Мәсәлән, рус документларында, язмаларында Царство Казанское дип атала һәр вакытта да. Шуңа күрә теге Казан дәүләте дию дөресрәк булыр кебек дила. Алтын Урда таркал итүенә килүен мин үзгәндә әйтеп үттем инде, менә шушы Әхмәтнең үзен ул bütün шушы ханлыкларның хакими дип санарга тырышкан. Шул, мәсәлән, 1480 елда әйтик, аның Мәскәүгә поход ясау турында мин әйтеп үттем. 1480 елда ул Иван III анда каршы чыга, Угры елгасын буендалар бер-берсенә каршы торалар инде. Ләкин сугыш булмый, ничек сугыш булмый? Чөнки Кырым ханы дигән ул тармар итә. Артыннан шәдә Әхмәтне һәм шушыннан соң инде Алтын Урда буларак та, дәүләт буларак та дигәндә тиз генә мантый алмый. Менә күп кенә дәреслекләрдә инде 1нче класс дәреслекләренә башлап ул, әйтик, шушы Әхмәт хан белән Иван III-ның Угры елгасында кара каршы торулары бертөкләп матур итеп, киң итеп языла. Шулай бит диме? Ни өчен Әхмәтнең шингәнен, ничән качканын, ничек тармар ителгән берсе дә язмыйлар. Аны бит Кырым ханы тармар иткән бит. Ул Кырым ханы Алтын Урдадан шулай ук чыгарга тырышкан. Алтын Урда теге ханнарына буйсынмаска тырышкан. Бу төрле ханлыкларны, төрле патшалыкларны теге, мәсәлән, без бит рус
кенәзлекләрен беләбез, Мәскәү кенәзлеге шулай бит. Аны кемдә инде бу Алтын Урда таркалган да, менә бер яңа дәүләт барлыкка килгән рус кенәзлеге димиләр, име. Менә нәкъ шундый ук нәрсә хас бөтен шушы ханлыклар içinde. Кырым ханлыгы инде анда бурын заманнан Берлинде Кыпчак халыклары яшәгәннәр. Кыпчак дәүләтләре булган. Әйтик, Кавказны шулай ук алырга мөмкин, Идел буен шулай алырга мөмкин. Ягъни бик борынгы чорлардан бирле әйтик Болгар шулай бит яшәп килгән дәүләтләре. Түбән Идел буенда әйтик Хазар дәүләте, соңрак чорларда башка тигәниләр урдалар, анысы инде Астрхан дәүләте, шундый белән борынгы культура традицияләре булган урыннарда яңадан дәүләтләр барлыкка килә. Анда бер нидә теге Алтын Урда таркалган да, аның бер кисәге буларак кына түгел. Алар шушы Алтын Урдага буйсынмас өчен көрәшкәннәр. Казан ханлыгы кабул итеп алган мирас турында сүз алып бардык. Аның бөтен административ үзәкнең Казанга үчә баруы турында сүз алып бардык. Казан үзе кайчан мөстәкыйль дәүләт булып яшәп алган. Менә шул турыда беренче сүз әйтсәгез. Бу бик кызыклы мәсьәлә, бик кызыклы сорау. Хикмәт шунда, әйтеп киткәнемчә, 15нче гасыр башларында, әле Идегәй җырларында Казанда акчалар, мәсәлән, тәңкәләр, алар Алтын Урда ханнары исеменнән сугылганнар. Әдәбиятта шушы Казан дәүләтенең мөстәкыйль бер дәүләткә әверелүен Улы Мөхәммәд дигән урдадан качып китәргә мәҗбүр булган патша белән бәйлиләр. Улы Мөхәммәд белән. Улы Мөхәммәд үзе Түбән Идел буенда үзенең урдасы белән күчеп йөргән, ул бик тарихи мәгълүматларга караганда кызык кына кеше булган инде ул. Менә шу Улы Мөхәммәд Казанны килеп ала да һәм шушы инде ул үз чырларыннан башлап дип әйтергә кирәк. Үз чырларыннан башлап рус язмаларында әйтелә ул. Менә Алтын Урданың Казан дәүләте бер кисәге булды иде дип инде. Чөнки Улы Мөхәммәд Алтын Урда ханы буларак инде күчеп килгән дә инде мөстәкыйль рәвештә Казан дәүләте башланып китә дип әле шул чорда ук язганнар. Һәм соңрак инде гомумән күп тарихчылар шушы фикергә таяналар. Улы Мөхәммәд килгән дә инде Алтын Урдадан теге үзара көрәш нәтиҗәсендә качып киткән дә, аннан соң Казанга килеп алган да, шуннан соң инде монда ул Казан патшасы була һәм Казан дәүләте мөстәкыйль бер дәүләткә әверелә дип язалар. Менә борынгы акчаларга караганда бу фикер бик үк тәңгәл булып чыга алмый. Хикмәт шунда, бик күп кенә төрле акчалар бар Казанда сугылган. Рәсми рәвештә Болгар дип әйттем инде, шушы Болгарда сугылган акчалар алар бик күп. Һәм шулар арасында аларның төрле теге урда ханнары булмаганнары димен инде. Урда ханнары түгел, менә төрле ханнар исеменнән сугылган, патшалар исеменнән сугылган акчалар бар. Шул акчалар әле хәзергә кадәр теге бөтенләй юк өйрәнелеп биткәннәр дип әйтеп булмас иде. Менә минем үземә шундый акчаларның берсен, хәзинәләрнең берсен өйрәнергә туры килгән иде. Анда 1000 якын тәңкә. Шул тәңкәләр моңарчы бер дә билгеле булмаган Казан патшасы Гыяз-эд-Дин дигән кеше тарафыннан сугылган. Гыяз-эд-Дин һәм шушы Гыяз-эд-Диннең Бу кайсы чорларында, кайсы бу менә 20нче еллар белән 37нче елларга кадәр чама белән шушы Улы Мөхәммәд килгәнче. Аның иң кызыгы шунда, бу Гыяз-эд-Диннең бүтән акчалар бер җирдә сугылмаган. Мәсәлән, Улы Мөхәммәднең ул Алтын Урда ханы булып утырган чагында аның акчалар төрле җирдә сугылганнар. Шул Хаситарханда, әйтик инде, төрле урталарда, Казанда сугылганнар. Шуңа күрә менә теге Казанның үз акчалары дип әйтеп булмый. Теге буйсынган чорда сугылган акчалар булар. Ә менә Гыяз-эд-Диннең акчалары бары тик Казанда гына сугылганнар. Демәк, ул Казан патшасы гына булган. Анда теге аның титуллары сәдәбиятендә шактый ук яңгыравыклы Султан Гыяз-эд-Дин хан дигән инде, Султан Гыяз-эд-Дин хан һәм тәңкәнең икенче ягында инде Казанның тамгасы, музыка коралы лираны хәтерләтә инде бер кадәр ул шундый тамгасы бар. Шулай итеп менә Гыяз-эд-Дин бүгенге көндә ул Улы Мөхәммәдкә кадәр идара иткән Казан патшасы булып чыга. Аннан соң гына инде рус язмаларыннан билгеле, Гыяз-эд-Динне үтереп инде Улы Мөхәммәднең Казанны алганы билгеле. Аннан соң инде әйтик, Улы Мөхәммәд династиясе башлана. Ләкин бер нидә теге Улы Мөхәммәдкә килеп төзегән дәүләт булмый дип әйтәсем килә, шушы үзенең патшасы булган. Менә бу чорларда ниндидер бер административ үзәк булгандыр бит инде. Менә аны кайсы шәһәргә багларга мөмкин. Менә безнең Казан турында сөйләштек бит. Шушы Болгар дигән Казан шәһәре булган әлбәттә. Әйтик, 1370 еллардан бирле, әйтик, анда акча сукканнар әйтик, ләкин ул акчалар бит әле теге алар буйсынганнар урдага, ул чорда. Әйтик, рус кенәзлекләре сымагы инде, кебек үк инде. Шуңа күрә акчаларда, тәңкәләрдә
Урда ханнарның исемләре сугылган, ә җирле патшаларның исемләре юк. Җирле нидер идара даирәләре булган бит инде. Аның менә хәзергә кадәр зәнәсе бар инде. Аның бәлки борынгы чордан ук килә торган бер нигезләре бардыр. Династия дип әйтәм инде. Борынгы Болгар дәүләтеннән килә торган династия югалмыйча килеп чыкмады микән димен. Чөнки Гыязетдиннең каядыр барып тоташуы мөмкин бит. Ни өчен ул менә аеры Казанда гына акча суккан. Әйтик, башка шәһәрләрдә сукмаган, Казанда акча суккан. Шуңа күрә менә теге Казанның мустакил булып әверелү турында сүз бар. Мустакил бер дәүләт була һәм инде Гыязетдин аның башында утыра, аның акчалары инде бүтән шәһәрләрдә сугылмаган, ул үз исеменнән акча суккан. Димәк, ул үзе патша булып ала инде Казанда. Һәм бу 1420 еллардан ук башлана. Ягъни Улы Мөхәммәдкә кадәр әле шактый ук алдан патша була. Бу инде әйтик инде аны кабул итәргә мөмкин, кабул итмәскә мөмкин, икенче әйбер, ләкин 1000гә якын Гыязетдиннең акчасы бар, аны инде телисеңме, теләмисеңме, ул акчалар Казанда сугылганнар. Ул акчалар шушы кешенең исеменнән сугылганнар. Дөрес, анда кызык нәрсәләр килеп чыга. Әйтик инде шушы чорда Хаҗи Тарханда Астраханда идара иткән бер кешенең акчаларыннан күренгәнчә, ул Гыязетдин улы була. Күрәсең, Болгарда гына утырга теләмичә, бәлки алар теге түбән Идел буена да кул сузарга ниятләр булгандыр инде, патша буларак. Берләштергә омтылулары мөмкин. Урдагы мөнәсәбәтләр булмаган. Юк, булар утырма тормышлы, теге шәһәр тормышлы өлкәләрнең даирәләре дип әйтергә кирәк, идара даирәләре. Әйтгәндә, күчмә кабиләләр арасында берлеш бара, Кече Мөхәммәд, Олы Мөхәммәд, анда инде алар бик күп. Ә монда инде утрак шәһәрләрнең үзләренең тагы бер тарихы бар дип әйтим инде. Әйтик инде, Кырымда, Астраханда шушы Идел буеның үзенең бер традицияле, үзенең бер тарихы бар инде. Бу әңгәмәгә нәтиҗә ясап берничә сүз әйтеп үтәсе килә. Шушы үзебезнең Идел буе тарихында без берничә әңгәмә алып бардык бит инде. Һәм аның югары культурасы, зур-зур цивилизацияле дәүләтләр яшәүе турында сөйләштек. Моны теге бер нәрсәсен дә әйтеп китәсем килә. Ул да булса теге шушы югары культуралы дәүләтләр турында сөйләп, мин теге безнең теге Идел буе культурасы, теге бүтән халыкларның культурасыннан да югары бер культура дип әйтәсе килгән сүздән түгел. Шушы үзебезнең Идел буе тарихының, Идел буе культурасының, әйтик инде, башка халыкларның, бүтән Көнчыгыш Европа халыкларының һәм борынгы дәүләтләренә тәэсир иткәнлеге турында әйтеп китәсе килә инде. Чөнки әйтик, шушы Идел буе шәһәрләрен, Идел буе культурасын өйрәнмичә, әйтик, шул Хазар дәүләтләрен, инде Болгар, Алтын Урда дәүләтләрен өйрәнмичә, әйтик инде, күп кенә халыкларның килеп чыгуын да аңлау кыен. Гомумән, Көнчыгыш Европада безнең Идел буе шәһәрләрнең, Идел буе дәүләтләрнең тоткан урыны бик зур тарихта. Аны әлбәттә өйрәнергә һәм ныклап өйрәнергә без тиешбез. Шуның белән мин бу борынгы чорларга багышланган әңгәмәләр циклын тәмамлыйм. Татар халкының алдагы тарихы турында башка тарихчы иптәшләр сөйләр. Хәзергә хушыгыз. Рәхмәт сезгә, бик зур. Сез «Еракка китеп кара» дигән циклдан татар халкы тарихына багышланган 11нче тапшыру тыңладыгыз. Казан дәүләт университеты доценты Әсәр Мөхәммәдиев белән әңгәмәне өлкән мөхәррир Әхмәт Рәшит алып барды. Тапшыруның режиссеры Госман Әхмәтҗанов, тавыш операторы Асия Бикбау.